Сура елгасы буенда урнашкан Пенза өлкәсендә 90 меңнән артык татар гомер итә. Төбәктә татар милли автономиясе 4 мөфтият дистәләгән мәчет эшләп тора. 2015 ел башында автономиянең актив әгъзасы эшмәкәр Илмир ханым дуслары һәм фикердәшләре белән сөйләшеп, ул чактагы татар автономиясе рәисе Бакир Акҗигытов белән киңәшә дә Казаннан хәер фатиха алып Ак калфак җәмгыятен оештыра. Шул көннән бирле алар балалар бакчаларында, мәктәпләрдә берсеннән-берсе кызыклы чаралар уздыра башлыйлар. Кафе, рестораннарда исә татар халык ризыкларын әзерләү буенча остаханәләр һәм күргәзмәләр оештыру да Ак калфакларның һәр чак эш планында тора. Төрле выставкаларда катнаштылар безнең балалар, бөтен Пензенский область, Мирас дигән конкурс без әткән идек, һәм балалар бөтенесе шундый төрле изүләр, калфаклар, төрле подсказкам Тукая дигән әтелгән төрле ниләр, кул эшләре, кул яулыклары, һәм вот Аделя безнеке үзе бәли шундый төрле затлар. Әлбәттә инде ниндидер зур эшләрне башкару, һәр ай сайын диярлек чаралар оештыру өчен Илмирага ярдәмгә аның фикердәш дуслары килә. Бүгенге кул эшләре күргәзмәсен дә алар бергәләп оештырган. Шуларның берсе Кышкар авылыннан Фирдәвес Умиркина. Рәсемнәрен үзем ясыйм, бераз мин шай рәсемнәр ясарга яратам. Балачактан бери чигәсезме, кайчан? Бер 3-4 класста инде. Чабышып йөргән вакыт түгәниләр безне утырта иделәр чигәргә, әлкеже бирнәләр әзерләп бар иде модага. Чыгара иде. Чигәргә рәткән иде кәштәнәләр. Ирләү, чигү, бәлү, тигү бөтенесендә безне балачактан үгрәттеләр. Вот мин өлкәгә яшь килен фартугы тигә башладым. Вот бу әлдә бетмәгән эше. Вот видите, ничек ана чигәләр. Яшь килен фартугы бу. Яшь килен фартугы называется да. Алъяпкыч, һәм бездә фартук әтелә. Моны алалармысың киленнәрме, кияүгә чыга сырыйлармы, спрос бармы? Ну, мин дарит иткәләклим нигә? Вообще үземдә качан төрле була мәҗлесләр. Бөтен мәҗлесләрдә мин обязательно төрле акфартуклар, алъяпкычлар киям. Мен дәртшлары сөлгеләр чигү эшенә әнисеннән өйрәнгән Фирдәвес ханым бүген инде үзе чигү серләрен балаларына, аныкларына да өйрәтә. Минем балаларым бик яхшы чигәләр. Бер оныкам кичкенә бик яхшы рисовать итә, ну школда да укый хәзер. И нидә? Лепить итә нидән төрле ниләр. Кызым, зур кызым крестиками вышивает большие, шундый зур картиналар вышивать итә. Әле күпләрнең хәтерендәдер, узган гасыр уртасында авылларда менә шундый төрле кисәкләрдән җыелган юрганнар һәр йортта да бар иде. Пенза ягында алар яңадан кулланышка кирип бара. Әдәби телдә мондый юрганнарны корама юрган дип атыйлар. Бу да Ак калфакның бер уңышы. Шундый кисәкләрдән, кирәкмәгән кисәкләрдән без аларны тегәбез дә, аннан соң бергә шундый инде квадратиклар тегеп простёганы ясыйбыз ул одеяло. Хәзер без бөтен Пензенский областька тараттык ул видеоны ничек тегәргә шул юрганны, һәм безнең кызлар бөтен Пенза өлкәсенең районнарында, мәктәпләрендә шул кисәкләрне тегәләр. План вакытта әлдә әбием görә идем, что ул шундый кисәкләр җыя иде. И тегеп куя иде шулай. Аннан ясый иде юрган үзләреннән. Язмыш кушуы буенча Нурия Настусенко гаиләсе белән Украинадан күчеп кайткан. Уңган татар хатыны бит. Монда да үзенә кәсеп тапкан. Ак калфак организациясында катнаштым. Шунда балаларга мастер-класслар күрсәтәбез. Аларны да өйрәтәбез чигәргә. Бүген Нурия ханым үзенең сандык төбендә әби-әниләреннән калган чигүле сөлгеләрен дә алып килгән. Аларны сугыштан соң 1946 елда әнисе чиккән була. Беләсезме, барыбер 5 рәт тугыган, буй тугыган, кулда тугыган. Бар 7 рәт. Вот җиде ниләре. Ул икән мин әнием шулай әйтә мәрхүм. 5-нче кашанда киләләр, бирнәләр сайларга, килә кодагый. Киленнең касында кайнамасы булар. Әтә касасы 7 рәт бит ясаган рәсемнәр. Алар кызына, киленнәренә йорт хуҗалык кызларына ала бирнәне, бирнә алып була иде. 5-нче инде касы күршеләргә, иратларга. Бүген Пенза калфагына борынгы кул эшләрен яңарту, аларны яңадан кулланышка кертү өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Алар быел җәен өлкәнең татар авылларына чыгып, онытылган кәсепләрне һәм бәйет мөнәҗәтләрне җыярга да ниятли.